йөрмәдеме? Әйттем мин хатынга әбәткә биргән борчак ботканы эчегән иде дип. Кара малай. Ярар. Зато күрдегезме, ә? Ничек эшкә вакытында йөрим мин, ә? Сәгать ровно җиде, мин уже эштә. Конечно, ничек эштә булмыйсың инде, эштә йоклап калгач. Төнге сменада идем, дежурствода. Ярар. Төн әйбәт үтте, Аллага шөкер. Теге кеше батып үлде, пожар килеп чыкты дип шалтыратып комачауламадылар. Рәхәтләндереп йокларга йөреп бирделәр. Әйбәт урында эшлибез, Аллага шөкер. Тыныч урында. Зарплата бара. Ә эшле, эшләмәс. Соң, ничек шалтыратсыннар инде монда? Бу бит аңгыра башлар телефоннан нормаль иттереп куя белмәгәннәр, ә? Ай Алла, кемнәр белән эшлибез без, ә? Кемнәр белән эшлибез без? Аны әти әйткән иде. Тик торган әйбергә кагылма, арт ягыңа проблема табарсың дип. Алло, МЧС, Министерство чрезвычайных ситуаций. Кем? Нәрсә килгән? Посылка? Нинди посылка? Берендә посылка юк, но послать алам мин сине. Әйе. Юк, почта түгел бу, абзый, почта түгел. МЧС дим, МЧС пожарный. Ә? Акылсыз. Әйдә бар. Вот син ана. Китте бит халык хәзер. Экстренный службаларында телефон номерларын истән ятта калдыра белмиләр. Соң җайлы гына бит инде җәмәгать. 01 ул пожарный, 02 ул полиция. Ә почтаныкы бөтенләй җиңел, җайлы гына. 8 800 258 88 88. Соң җайлы гына бит инде истә калдырып була. Анаңны. Әхмәт! Әхмәт, кабыз сиренаны! Сиренаны кабыз! Соңа кол язганбыз бит. Так. Алло. Исәнмесез. Хәерле иртә, Гали Галиевич. Уяндыгызмы? Ярый. Сезгә дә хәерле көннәр, сау булыгыз. Әхмәт! Булды сүнде. Голованың өе монда гына. Тегенең будильнигы ватылган. Көндәлек иртә белән сирена кабызып уятабыз. Шул җәмәгать кая барасың? Голова бит. Голова. Ярар. Иртә нормаль гына башланды. Голованы уяттык, эшне эшләдек, күрсәттек. Хәзер инде әз генә черем итеп алсаң да була. Әйбәт урында эшлибез. Тавышны эшләдек бит инде. Черем итеп алсаң да була. Әз генә. Әхмәт. Әхмәт, Әхмәт, Әхмәт. Әхмәт. Әхмәт тот шлангында, шлангына тот, Әхмәт, шланг. Минеке түгел, үзеңнеке тот, нишлисең син хайван. Кая сиптерәсең, пожарга сиптер, пожарга сиптер, миңа сиптерәсең бит, Әхмәт, нишлисең син? Чирмеш радиосы сөйли. Иртәнге сәгать 8 тулып 00 минут. Шулай булгач, кичке 9-да очрашырбыз. Нәрсә тыгылды соң? А, төшеп китте. Ну, планерка әйбәт узды. Планерка шәп узды, җәмәгать. Гали Галиевич, глава, үзе җыйды, да, мактады, мине мактады. Син ди, ЖКХ ди, син безнең иң главный... Бу! Нәрсә тыгылды соң? Кара инде син боларга. Мин әле эш урынына килеп җитмәгән. Болар инде приемга кереп утыралар, понимаешь. Абзый, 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 абзый. Әйе, тор, тор, абзый, хәзер любой проблемаңны решать итәбез, бөтен проблеманы да җиңел генә решать итеп атабыз. Монда бөтен җирдә күрәсеңме күпме эш? Монда бөтен җирдә. Так, стоп! Тыгылды. Син кем? Ничек инде кем? ЖКХ мин, ЖКХ. Нишләп йөрисең монда? Ничек инде нишләп йөрим? Эшкә килдем. Сәгать 8 тулды, ЖКХ үзенең эшен башлап җибәрә. Туктале, абзый. Нинди ЖКХ? Монда бит МЧС, Министерство чрезвычайных ситуаций. Ә хәзер монда ЖКХ. Җылылык кирәкме? Туктагыз әле, мин бер нәрсә дә аңламыйм. Нәрсә соң бу? Соң нәрсә аңлашылмый инде? Гали Галиевич глава иртә белән җыелыш җыйды. Ну? Оптимизация ди. МЧС белән ЖКХны бер бүлмәгә күчерергә ди. Ха, без хәзер бергә МЧС һәм ЖКХ безгә проблема чепуха. Мине эзлиләр инде. Алло, ЖКХ. А? Посылка? Нинди пос... А, посылка! Юк, почта әле эшли башламады. Соңрак шалтыратыгыз. Туктагыз әле. Нигә әле монда почтада булачак, что ли? Өч оешма бер бүлмәдә. Бу оптимизация. Рәхмәт оптимизациягә, төкерәбез пенсиягә булып чыга инде бу. ЖКХ. Жить, как говорится, бу. Яра, яра шулай булсын ди. Ләкин өстәл минеке. Безнеке. Безнеке. Алайса телефон минеке. Безнеке. Соң абзый алай була алмый бит инде. Ничек иттереп инде бер номер белән барлык инстанциягә дә шалтыратсыннар ди. Була, нишләп булмасын ди. Ни өчен диеп 112 дигән номерны уйлап чыгарганнар ди. Бу оптимизация. Ага, ага. Әле ярый. Кружкам үземнеке. Әнә кып-кызыл хәрефләр белән МЧС дип язылып куелган. Безнеке. ЖКХ. Ә почта кая? Ә почта аста. Карале чынлап. Почта үзе кая соң ул? Иртә баштан бирле монда шалтыратып, ниндидер посылканы сорап аптыраталар. Сәгать ничәдә ул? Соң сәгать 11 тула бит инде. О, 11 тула. Менә озакламый килеп җитәргә тиеш инде алай булгач. Шул 11-ләр тирәсендә йөри иде бугай. Рәсәй почтасы обедтан обедка кадәр. Тагын мин әйтәм, почтаны сорыйлардыр инде. Карале, почтальон. Анда иртә баштан бирле сезне эзлиләр, бар ал трубканы. Хәзер. Яхшы атлар шикелле буемы? Эх. Оҗмах кошы. Бегу, бегу. Безнең авылда кысыр сыер бар иде. Нәкъ шуны шикелле. Өч кенә ай яшәп калды малай. Атасы мясо комбинатка. Гафу итегез. Бигрәк түземсез халык китте хәзер, име? Бер минут та көтеп тора алмыйлар. Арып беттем инде. Бу мин әйтәм, туганда арасында тилмертеп бетергәндер, чыга алмыйча. А, 33 сәгать чыккандыр мөгаен. Кая? Телефон теге яктамыни ул? Кит аннан! Хәзер, хәзер. Ә тизрәк бул инде, телефон шалтырый бит инде! Алло, почта. Аха, аңладым. Хәзер ике секунд. Ике секунд, ди! Формула один отдыхает, малай. Шумахер шулап утыра каядыр. Ике секунд, ди. Вот син әле. Гафу итегез. Анда сезне сорыйлар. Ой, Алло, МЧС? Пожар? Кайда? Ә, янып беттемени инде? Гафу итегез. Сау булыгыз. Аңгыра! Синең аркада монда телефонны алып булмады, вызовка да чыгып булмады. Ой. Кара әле. Энем, әйт әле миңа зинахар өчен. Син кемнең шундый җитез малае соң, ә? Җитез түгел, Форсированный бугай ул. Бу бик озын история, сөйлимме? Юк, кирәкми. Болай гына сорадык. Аны мин әйтәм, халык белмичә генә әйтмидер инде. Почта хезмәткәрләре бер җиргә дә өлгермиләр, алар тегеләй, алай-болай ди. Алай димәгез, Безне мактаучылар да бар. Беләсегез килсә, үткән елны безнең аркада алты малай армиягә бармыйча калды. Повестка килеп җитмәде. Узган ел теща миңа посылка җибәргән иде. Күкәйләр белән. Быел килеп төште посылка. Тавыклары белән бергә. Ну, килеп төшкәч, Аллага шөкер диергә кирәк. Рәсәй почтасы, без күкәйне тавык итәбез. Карале, әнәкәй, әйт әле миңа зинһар өчен. Менә ничек иттереп посылка еллар буе килә ала ул, ә? Ну, мөгаен аның коробкасына индикасны дөрес язмаган булганнардыр. Индикас? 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 Индикас. Менә мин гомер буе аңламадым. Нәрсәгә кирәк соң ул индикас, когда бар адрес? Ана. Ничек инде нәрсәгә? Безнең бит центральный офиста робот утыра. Ул лазер белән шул индикасны сканировать итә дә и кирәкле урынга җибәрә. Ул сезнең роботлар да сиңа ошаган булсалар, тормозлар. Аларны әзрәк майлап җибәрергә кирәктер. Әйе. Әгәр дә мәгәр теге главный роботыгыз дөрес иттереп индексны сканировать итә алмаса, аннан соң нәрсә була? Ну, ул вакытта почтальон адресны укый да кирәкле урынга җибәрә. Соң шулай булгач, нәрсәгә кирәк соң ул индекс, когда бар адрес? Тагын бер тапкыр аңлатам. Безнең центральный офиста робот утыра. Ул шул лазер Ярар, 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 булды, булды. Булды, аңлашылды. Без бу мәгълүматны гомердә дә белә алмаячакбыз икән. Шулай бит. Ни өчен посылкаларның еллар буе каядыр йөргәнен? Инде Хабаровскидан кадәрле теща җәяүләп чыгып киткән булса, ике ай эчендә точно килеп җитәдер иде. Посылкасын күтәреп, күкәйләре белән бергә. Хәзер алам. Хәзер алам сиңа. Алло, МЧС. Пожар? Кайда? Ярый, аңлашылды. Хәзер җибәрәм расчетны. Так, Әхмәт, тревога! Тревога! Кабызыгыз, егетләр, сиренаны! Внимание, пожарная тревога. Вот! Вот орлы! Вот орлы! Күрдегезме? 40 секунд эчендә җыенып чыгып чаптылар. Менә шулай эшләргә кирәк, егетләр, менә шулай. Нәрсә булды ул, яңадан кабатлагыз әле, мин күрмичә калдым. Син давай аша яме, аша, аша давай. Рәхмәт. Алло, МЧС, килеп җиттеләрме? Ә, ЖКХ кирәк. Хәзер бирәм. Мә, монда сезне сорыйлар. ЖКХ. А, нәрсә булды? Су бәргән? Ну, су бәргәч әйбәт, әйбәт. Әле әйбәт түгел инде ул. А, нишләгән? Торба ярылган. Ремонтлыйбыз, ремонтлыйбыз. Момент килеп ремонтлап китәбез. Ага. Но бүген түгел. Иртәгә. Обедтан соң. Шул кичке якларга. Э, беләсезме, ул ярылган торбаның ярыгына нәрсә тыгырга кирәк? А, я, чөй. Агач чөй әйбәтләп тота ул аны. Әле агач бүртеп тә китсә, ремонтлыйсы да булмый. А, а, все. Чөй. Ага. Имән чөй. Әй. А, миңа инде. ЖКХ. А? А, МЧС кирәк. Алло, МЧС. Килеп җиттеләрме? Әйбәт булган. Ничек начар? Су юк. Кемнең суы юк? Ә, машинаның суы юк. Хәзер бер генә минут, хәзер. Машинаның суы юк ди. О, таңгыралар. Так. Алло. Алло, Әхмәт! Синең нәрсә башыңа тай киттеме әллә? Ничек инде син пожарга сусыз машинаны чыгып киттең, ә, хайван? Ничек? Суны өзгәннәр? Пожарныйдамыни? И кемнәр өзгән? Кем? Ага, аңладым, хәзер. Эй, син! Син нәрсәгә дип безнең пожарныйдагы суны өзеп киттең ул, а? Бәк, түләмәгәнсездер. Түләмәсәң, өзәләр аны. Минме түләмәгән? Һы. Мин ай саен түлим. Түләмисең. Безгә МЧСтан инде бер ел буе бер тиен акча да кергәне юк. Алай димәгез, мин һәр айның азагында барлык квитанцияләрне туплап, төшеп түләп менәм. Почтада! Ах син, хайван, ах син! Тукта, тукта, кызма әле син, кызма, кызма. Ул бит әле яшь, япь-яшь. Үзенең җаен белеп бетермидер эшнең. Һа, яшь ди, эшнең җаен белеп бетерми ди. Менә бу шулай торып ашап утырсаң, Ә минем пожарныйда су юк. Нокта әллә, минем бит, ә, Кроповский урамыннан торба бәрде, су бәрде, шуннан шланга сузсыннар. Алай тормышка итмәгез. Бездә шланга сузмыйлар, бездә рукав сузалар, рукав. Карагыз әле. Ә, ул Крупская урамы кая соң ул? Менә центрдан мәчет яныннан борылып кереп китәсең. Урамның иң ахырына төм дигәндә сул якка кереп китәргә кирәк. Шул урамның уртасыннан уң якка тагын бер урам кереп китә. Шул урамның иң азагына барып. Туктагыз әле, әйдәгез әле, тәвәккәлрәк итеп аңлатыгыз, әле аңлап бетереп булмый. Синең кайсы урамда пожар? Ленин урамында. Соң, Крупская гомер буе Ленин астында булды бит инде. Шуны да белмәскә син. Точно, хәзер бер нәмә. Алло, Әхмәт. Давайте, егетләр, рукавны аскы урамнан сузыгыз, ярыймы? Анда су бар икән. Ничек? Сүнде? Молодцы. Сүз егетләр, сүнгән. Ага. Крупская тегендә Ленинга сиптергән. Молодцы, егетләр. О, О, каты эшләдек, ә? Уф, ардым мин. Ял итеп алырга кирәк. Алло, МЧС. Кем килгән? Посылка? Нинди посылка? Ә, посылка! Хәзер бирәм. Мә! Монда сине сорыйлар. Минем технический перерыв соңрак шалтыратсыннар. Сезгә технический перерыв вакытында кофе да кирәк түгелме соң? Ике кисәк шикәр белән, если можно. Хай, бирәм мин сиңа кисәк шикәр белән. Әгәр дә мәгәр алып сөйләшмисең икән менә бу телефоннан, беләсең менә бу трубканы. Тыгып борып куям. Ул синең посылканы иртә башта биреп, менә монда бугазда утыра иде. Мә тиз бул. Алло? Почта? Ага. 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 Посылка ди ул, посылка ди. А, посылка менә. Нигә аны сразу әйтмисез? Кайсы урамга килергә тиеш посылка адрес? Колгали 12, хәзер табам 5 секунд. Монда күренмәдеме посылка? Колгали 12 дигән. Юкмыни? Колгали 12 точно адресмы ул? Ә, Колгали 12 таптым. Ага. Кайчан килергә? Юк, килеп йөрмәгез, аның эчендә җүнле әйбер калмады инде. Сау булыгыз. Псих. Молодец бу, молодец. Мин әйтәм, җаен тапкан. Менә мин почтада эшләсәм, мин дә шулай итәр идем. Молодец. Ага. Сез үз урыныгызда утырып та кимен куймыйсыз инде. Нәрсә? Нәрсә булган ди? Бу! Һа, нәрсә булсын? Разве нормальный кеше иртә баштан бирле бок бок дип тамак кырып утыра? Это профессиональные. А, Не надо. Сезнең эшегез дә шул тамак кырыккан шикелле генә инде. Кара әле, сиңа сөйлим әле. Узган атнада безнең квартирда су бетте. Ага. Җылы су. Ага. Главный күршедә бар, ә бездә юк. Ну бездә бар иде. Вот. Яңгыра син әйткән мин. Ну мин сезгә нәрсә шалтыраттым. Ну, Сез миңа сантехник җибәрдегез. ну менә булган җибәргәнбез бит инде. Килгән, эшләгән. Ну килде ул. Ванныйга 5 минутка кереп бикләнде дә булды ди, кире чыккан. Соң булган үз эшен эшләгән бит инде. Безгә претензия нинди? Претензияме? Ы-ы. Претензияме? Аннан соң ванныйга кереп караса, анда менә бу. Соң булдыра алганча эшләгән инде. Әгәр дә ошамаса, үзеңә ремонтларга иде. Ошамады, ошамады. Мин шулай иттердем дә. Төшеп киттем подвалга. Мин әйтәм, подвалдагы берәр нинди торба ярылмадымы икән? Безгә килә торган берәр җирдә кранын бормадылармы икән? Ул подвалга төшсә, андагы торба, андагы кран, кайсы кемгә килгәнен черт белсен. Алай димәгез. Безнең подвалда һәрбер торба кемгә килгәне исемләп язылып куелган. Менә болай иттерепме? Менә бу кемнеке соң бу? Лядов Олег Харисовичныкы, что ли? Шул бу йортта Аликлар яшидер күп итеп. Ага, шулайдыр. Капиталь ремонт ясавыгызны әйтер идем инде. Нәрсә? Нәрсә булган? Нәрсә булсын? Әнә ясап киттегез, менә бу нәрсә соң бу? Күрше белән семечка ашап, карта уйнап такылдап утырырга что ли? Ну, үзегез ике унитаз урнаштырырга куштыгыз. Үзегезнең урыныгыз әз. Урын әз! А? Урын әз! А? Нәрсә, менә монда да урын әзме? Кара! Бу туй ясарга мәллә бу? Ну, ишек ачылырга әз генә урын калдырдык. Урын калдырдык. Тещаныкы бөтенләй менә болай. Фантастика! Монысы аның совмещенный санузел диеп атала. Ярар, тещаныкына кул селтим инде. Узган ел күпме заявление яздык, күпме шалтыраттык. Мин әйтәм, дом каршындагы багана хәзер авып төшә, авып төшә. Килделәр дә ремонтлап киттеләр. Соң килдек, ремонтладык бит инде. Әйе. Менә болай иттерепме? Скотч белән. Соң бер ел торган бит әле, аумаган. Алай димәсей. Скотч ул бик нык материал. Ул кайракта тимердән дә чыдамрак, шулай бит? А. Менә кайберәүләр посылканы скотч белән чорнап, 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 чорнап бетерәләр, без аны ача алмыйча тилмерәбез. Сәгәнем җаным, ул посылканы нәкъ тә синең шикелләр ача алмасын дип чорнап, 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 чорнап бетерәләр дә инде. Ә без барыбер ачабыз. Сездә кызык кешеләр инде, сездә кызыклар. Посылкалар каядыр еллар буе әйләнеп йөри. Ә бала гаидан штрафлар. Беренче көн эләктең, икенче көнне кылт салалар да китәләр. Но бит штрафта күңелле әйбер юк, а посылкада ашау булырга может. Алло, МЧС. Кем килгән? Мансур? Нинди Мансур? Вытрезвитель? Нинди вытрезвитель абзый? Сез кая эләктегез? Эй! Мине сорасалар, әйт әле, яме. Иртәгә үзем кайтып җитәм мин. Сез кем? Мансур. Нишләп йөрисез монда? Ничек инде нишләп йөрим? Вытрезвительгә килдем, вытрезвитель һәм монда бит. Без бөтенебез дә хәзер бер зур оешма. Безнең өр-яңа исем һәм өр-яңа девиз бар. Вытрес почтаем сюжет, а жить все хуже и хуже. Айдар Галиәсгаров! Әбри.